Hayırlı kеш, siz Müslim televideniyesi topşuların qorisiz жаңалықлар шығарылышы білен студияда мен Римма Авзалова жерлігі бізде болған оқиғалар турында қысқаша. Көп елlik традиция бойынша ораққа түшер алдынан ұрып жуу техникасының компанияға әзірлігі текшірілі. Qozon Agrar университеті вәкиллері, район ауыл қожалығы һәм азық-түлек идарәсе белгечләреннән торган комиссия агрофирмаларда һәм крестьян фермер хуҗалыкларында машина трактор паркын карады. Техниканың сезонга әзерлеген механизаторлар белән тәэмин ителешен бәяләде. Белгечләр уракка катнашучыларны хезмәтне саклауга булган таләпләр белән дә таныштырды. Шул хакта тулырак Әлфинур Нурманова репортажында. Быелгы уракта район буенча 48 мең гектарда үстерелгән бөртеклеләрне җыеп алу бурычы тора. Аның 13 мең гектары көзгө культуралар. Общий район буенча алсак, безнең %10 комбайн бүгенге көндә тулысынча әзер дип әйтеп була. Һәр гектар бер комбайнга нагрузка район буенча 515 гектар тәшкил итә. Инде бу теге хаватыр шәйбәт торса, теге артык күп дип әйтеп булмас иде. Хәзерге яңа комбайннарга, чөнки менә бүгенге көндә дә класска Август компаниясына 8 яңа югары игәлекле комбайн кайтты тагын. Техникага булган йөкләнеш ничек кенә зур булмасын, уракта төп фигура комбайнчы. Басуда эшләр торышы беренче чиратта аларның тырышлыгына, осталыгына бәйле. 4-нче сезон комбайнда эшләйм. Комбайн әзерләп булды, инде әзерләп бетердек дигәндә була. Шәп китергәдер. Шул нәне көтәбез, погоданы, җитешүен, уңышны. Әзерләнү яхшы. 3-нче сезонга керәм. Игеннәр әйбәт. Карап йөрибез. Агрегатлар яңа, киңлекләр дә әйбәт. Аллага шөкер, яңа жаттылар кайтты. Былтырдан шушының белән эшләдек. Белгечләр быел урып җыю эшләренең үзенчәлекле шартларда башланачагын искәртә. Июль башыннан күзәтелгән эссе һава шартлары игеннәрнең өлгереш срогын шактый тизәткән. Иртә срокта чәчелгән сабан ашлыгы да тулы өлгереш фазасында бүген. Бу урак башында комбайннарның эшенә нагрузканы нык арттырырга мөмкин. Әмма ире агрофирмаларда югары җитештерүчән эшләүче егәрле комбайннарның артуы кыр эшләрендә тоткарлык тудырмас дигән өмет уята. Шатланып, куанып киләбез, чөнки монда ел сайын ниндер алга китиш бар, зур алга китиш бар. Инде генә түгел, зур алга китиш бар. Анда менә шушы булган агрофирмаларда туган якта да менә хәзерге инде Август Мөслим хуҗалыгы дип әйтик инде предприятиесендә да менә бүген без агромастер базасында хәзер булар елдан ел берсеннән бер сузылдырып шушы авыл эшчәннәре өчен иң зур эшкә дип әйтеп урып җыю эшләренә әзерләнәләр. Батландыра елдан ел яңа техника арта, яңа техника генә түгел, менә шунда эшләүчеләрнең осталыгы арта күренеп тора, аның комбайннары, техникалары барысы да әзерләнгән. Аграр университет вәкилләренең районга визиты уракка әзерлекне тикшерү белән генә бәйле түгел иде. Әлеге уку йорты авыл хуҗалыгына белгечләр әзерләү юнәлешендә соңгы 2 елда район белән аеруча тыгыз элемтәдә эшли. Хезмәттәшлек студентларны укыту процессында гына түгел, белгечләрнең квалификациясын күтәрүдә дә чагыла. Аграр университет вәкилләре Август Мөслим агрофирмасында практика узучы студентлар белән дә очрашты. Мөслим Август фирмасы үзенең эшчәнлеген җәелдереп җибәрде һәм без университет тагын шушы компания белән тыгыз элемтәдә торып эшлибез. Бүгенге көндә безнең Август компаниясе белән укыту эшләре алып барыла. Алар бик актив катнашалар безнең менә бу укыту процессында, студентларны укыту процессында дагы һәм инде бүгенге көндә уже эшләүче белгечләрнең квалификацияларын арттыру буенча дагы без алар белән бергә эшлибез. Комиссия членнары Туганьяк агрофирмасының Исламов хуҗалыгының уракка әзерлеген яхшы дип бәяләде. Август Мөслим агрофирмасында бу юнәлештә күп эшләнүен билгеләп үтте. Әлфинур Нурманова, Айрат Фазылов, Müslim телевидениесе. Уракка әзерлекне тикшерү комиссиясе тарафыннан югары бәя алган Туганьяк агрофирмасы бу дүшәмбедә районда беренчеләрдән булып уракка төште. Беренче чиратта 1500 гектарда үстерелгән көзге бодай уңышын җыю бара. Басудагы кызу эш барышын безнең иҗат төркеме дә күзәтеп кайтты. Агрофирма быел 34 мең тонна икмәк җыеп алырга планлаштыра. Чаллы икмәге җәмгыятенә ипи пешерү үзлегенә ия 13 мең тонна бодай, 7 мең тонна арыш озату максат итеп куелган. Уңышка килгәндә, Аллага шөкер, быел инде уңыш көтелә. Басудагысы басуда, амбарга кайткан уңыш диләр. Без инде көтәбез һәр гектардан арпаны 29-28 тирә салырга, көзге бодай, арыш, инде без инде планга куелган 40 центнер бер гектар алып планлаштырабыз. Гомумән алганда, узган ел белән чагыштырганда 1% уңышны артыграк алырбыз дип өметләнәбез. Моңа инде безнең бөтен мөмкинлекләр дә бар.
Мөһим кампанияга яхшы әзерлек белән чыкканнар. Урып җыю эшләрендә 10 Нью-Холланд һәм 4 полиция комбайны катнаша быел. Кыр корабларын төзекләндерү сезонга әзерләүгә җитди караулары күренеп тора. Агрегатлар бердәм булып басуга чыккан. Комбайнчылар да зур тәҗрибәгә ия игенчеләр. Икенче көн суга чыктык. Уңышлар әйбәт. Былтырга караганда яхшырак булырга тиештер инде. Былтыр 2 ел рәттән 40 мең сугам. Быел арттырырга. Маңгай тире түгеп үстерелгән икмәкне югалтуларсыз түкми-чәчми җыеп алу максатында суктыру технологиясе төгәл үтәлә. Һәр минутлары исәптә комбайнчыларның икмәк ташуга билгеләнгән КАМАЗ машиналарының бортлары биегәйтелгән, бөртек кыелмаслык итеп герметизацияләнгән. Ипиләре бар нормально, кичә чыккан юк. Бүген итеп башладылар тоже. Ипиләре бача. Комбайннар тик тормый инде, машина җитешә. Бәтенә барып чыгарасың инде. Контроль суктыру нәтиҗәләре куанычлы. Бодайның гектар биреме уртача 40 центнер тәшкил итә. Скипетр сортлы көзге бодай уңышы тагын да югарырак булыр дип көтелә. Гомумән, көзге культураларның гектар биремен 40 центнердан да ким булмас диләр. Бодайга җилемсәк кирәк безгә, бүтән авырлыгы кирәк бодайның. Алар безнең газ таләпләреннән 3нче класстан да югары, 3нче класстан ким булмас дип көтәбез инде. Әле бүгенге алган мәйданнарда 25-26% клейковина бирә. Бу инде шактый күрсәткеч. Урак вакытында басуларның 85%-ында туратылган саламны комбайннар җир өстенә чәчтереп бара. Җиргә күмдерелгән салам органик ашлама буларак уңышны арттыруга, туфрак структурасын яхшыртуга ярдәм итә икән. Туганьяк агрофермасының инвесторы Чаллы икмәге җәмгыяте техник коралланышны яхшыртуга, тармакка инвестицияләр кертүгә елның елында аерым игътибар бирә. Быел инде без чәчкеч агрегатын бер яңартып 2 РСМ тракторы алынды. Бу 2375 ат көчле Россельхоз машина. Менә көзгә тагын кайтачак җир эшкәртә торган Хорштигер агромастердан да бик уңайлы культиватор алдык. Дайлер мастер дигән 12 метр киңлектәге. Моннан тыш җитештерү объектларын яңартуда күз уңында. Түбән Табын авылында урнашкан элеваторга асфальт җәю, 6000 тоннадан артык ашлык сыдырышлы склад төзү бара, яңа ашлык киптерү җайланмасы эшләнә. Кыскасы, басудан кайткан икмәкне киптерү, эшкәртү һәм саклауга кую өчен бөтен мөмкинлекләр дә тудырылган. Әлфинур Ногманова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. 16 июльдә Август Мөслим агрофирмасының Октябрь авылы янәшәсендә урнашкан эксперименталь мәйданчыгында кыр бәйрәме үтте. Татарстан, Удмуртия, Башкортстан, Россиянең төрле төбәкләреннән килгән кунаклар агрофирма басуларында үсүче бөртекле кузаклы культуралар белән танышты, агротехнология нечкәлекләре буенча фикер алышты. Кыр бәйрәмендә августлылар ноутил технологиясе белән авыл хуҗалыгы культураларын чәчү һәм үстерү тәҗрибәсе белән уртаклашты. Бу технология ярдәмендә грунт безнең өчен гадәти ысул белән эшкәртелми, ә үсемлек культураларының вакланган калдыклары белән каплана. Авыл хуҗалыгы культураларының сортлары һәм гибридларын үстереп сынау киң мәйданда җәелдерелгән демо басуларда үткәрелә. Агрофирма белгечләре кунакларга арпа, арыш, кукуруз, борчак, рапс сортларын үстереп тәрбияләү барышында чәчүлекләрне саклау, кырткычлардан агулау, ноутил технологиясын куллану турында сөйләде. Бу Татарстан өчен яңалык булмаса да, әле бик монда теге киң таралган технология түгел. Күп кеше алай булдырып булмый, дөрес түгел ул дип әйтүчеләр бар. Но менә монда килгәч инде алар үз күзләре белән күрәләр, что технология эшли, икмәк үсә һәм инде тавыш китереп, аның иң кыйммәтле ул тавыш китереп үсә. Чыннан да, үсемлек культураларын сынаулар күләме хөрмәткә лаек. Сырай ясау өчен кулланылучы арпа сортлары зур кызыксыну уятты. Басу уртасына кереп, бөртекләрне җентекләп өйрәнүчеләр шактый булды кунаклар арасында. Соңгы арада Россия аграрийлары рапс культурасына өстенлек бирә башлаган. На данных демо-полях представлены наши семена ярового рапса. Здесь представлено 6 наших новинок ярового рапса, и мы рассказываем людям о наших преимуществах. И в частности рассказываем вообще о культуре земледелия, которая необходима, которая определяет рапс. Вот, рассказываем про его потребности, про его критические фазы. В таком живом общении целый день общаемся, учим людей.
Эксперименталь мәйданчык янәшәсендә дилер компанияләре белән берлектә агрофирма басуларында кулланылучы күп төрле техника чараларыннан күргәзмә тәкъдим ителде. Россия аграрийлары заманча яңа авыл хуҗалыгы техникасының югары җитештерүчәнле икәненә инанып, ашлык үстерүдә кулланырлар дип ышанасы килә. Мен инде Август агротехнология буларак техника сатучы оешмага керәм. Менә без инде тоже монда карап китсәгез, минем артта бункер перегрузчик, упаковка в рукава. Булар әле Татарстанда менә 2нче ел хәзер кулланышка кереп кенә бара. Һәм инде күп кеше без теге день поле Татарстанда да выставляться иттек. Инде шуннан соң безгә ышанып, Август менә шулай эшләй дигәч, алар ышанып сатып ала башладылар аларны. Рисуется любой уж как бы техника, но интересно вот бюджет агрегат, который вносит жидкий газ в почву. Ну также хоть роллонты, прессоподборщики, опрыскиватели, сеялки, ну любая техника интересна, потому что очень много нового представлено. Узнал о технике очень много, то есть о новой что-то не знал до этого, именно там по жаткам с плавающим столом, по посевным комплексам Баргот. Кыр бәйрәмендә Игенчелек академиясе проекты кысаларында укулар оештырылды. Казан дәүләт аграр университеты ректораты, авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы вәкилләре республикабызның яшь аграрийлары өчен ашлыкны саклау, тукландыру, үсемлекләрне тәрбияләү буенча мастер-класслар күрсәтте. Без инде кыш көне укыту үткәргән идек. Августның примерында менә шу ничек иттереп тәрбияләргә кирәк, ашлыкларны нинди защита бирергә кирәк, нинди питание бирергә кирәк. Хәзер инде шуны үз күзләре белән күрергә монда чакырдык. Һәм көзгә тагын уборкага без шул кешеләрне бер тапкыр чакырабыз инде Мөслимдә. Аннан соң кыш көне тагын бер соңгы уку була да дипломнар тапшырачакбыз. Бәйрәмдә катнашучылар чараның югары профессиональ дәрәҗәдә оештырылуын билгеләп үтте. Август хуҗалык компаниясе белгечләренә тәҗрибә алышу өчен рәхмәт сүзләрен җиткерде. Светлана Фазылова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Умартачылар өчен дә урак истә бүген алар бул суыртырга әзерләнә. Валның иң тәмле вакыты шушы чорга туры килә диләр. Безнең иҗат төркеме район умартачыларының эше белән танышып кайтты. Шул хакта Лилия Шәймиева репортажында. Умарта тотучыларны күңелләре белән яш калалар диләр. Бу чыннан да шулайдыр. Озак еллар умартачылык буенча зоотехник булып эшләүче Миңле Мәрьям Саламаева үзе дә күпләп умарта тота. Һөнәренең бөтен эшкәлеген белеп эшләгәнгәме, бал кортлары белән дә уртак тел табадыр шикелле ул. Корт умартачыларның опытына өйрәнеп калган яшьләр эшлиләр. Умарталык менә бүген бал төшкән вакыт бер корт безгә бәйләнмәй. Кортлар үзләренең эше табигатьтә бал ташыйлар. Умарта тотучы собыр һәм төгәл, умарта корты кебек тырыш булырга тиеш дигән фикердә Геннадий Кондратьев та. 10 ел дәвамында үзенең умарталары белән шөгыльләнә. Бүген аларның саны 80-гә җиткән. Шома белән әйтәбез. Умартачылар баш санын әйтергә тырышмый гадәттә. Инде умартачы булыр өчен инде тырышка кирәк инде. Тырышып үз нигенә җанкөле җиренә җиткереп, эшләсәң барса була инде. Корт кебек тырыш булсаң, барса әйбәт була инде. Балы да була. Көннәр кызу тораны, кызу менә котларга да кызу. Алар инде һәм менә шулай чыгып тора, тышка ачык калдыра менә шулай җиләт торга. Алар да түзәлмәй кызуга, һавага инде. Геннадийга ярдәмгә һәр җәйдә шәһәрдән энекәше кайта. 15 яшьлек үсмер авыл тормышына чын-чынлап гашыйк. Үзе дә яратып дару үләннәре җыя, кышлыкка күпләп иван чәй әзерләп куйган. Әзерләгән җәй нигъмәтләрен Эльвир шәһәргә алып китеп тә сата. Үзенә шушы шөгыле белән бизнеста булдырган. Мен шулдан 4нче ел булып Гена абыйга эшләргә кайтам. Минем үземнең умартам бар. Мин аны үземчә тәрбиялим. Гена абый миңа тәрбияләүдә булышам. Мин шәүләннәрен әзрәк бәләкәй вакыттарак җыя башладым. Беренче ул минем иван-чәй иде. Соннан соң ромашкалар китте. Соңрак уже мәтрүшкәләр, сары мәтрүшкә, зәңгәр мәтрүшкәләр җыя башладым. Быел умартачылар ел уңышлы булды ди. Балда-мулдан булачак. Умарта кортлары өчен яңгыры да, кояшы да кирәгенчә булды. Чәчәкләрдән бал җыючы уңган булган бал кортларыннан көнләшеп тә куярсың. Табыш бар табигатьтә кызу булуга карамастан бер умартага инде көнгә 3 кило әйбәт инде 7 кило, 6 кило бал төшкән дигән сүз. Шул бал булыр Алла бирсә, әле умарталарны карадык, чиста юка балы менә нидә Генаның умарталыгында. Быел юкәгә бик ошмады дип зарландылар җегетләр. Ну, юка бар, юка балы икәне күренеп тора. Корт үзен үзе сата инде ул, үзе таба. Кадер битендә табигать безнең диякле бай. Урманнарда да юкәләр дә бар, төрле үләннәр бар, бал үләннәр.
Бикмәштәге Николай абый Николаевларның Умарталыгы авылының иң матур җирендә, үзләренең ындыр артында, болын эчендә урнашкан. Монда килеп күрүгә үзеңне әкият илендәге кебек хис итәсең. Кошлар сайрый, безелди балкортлар оча. Түбәндә буа җәелеп ята. Тирә-юньне агачлар чорнап алган табигать кочагында бер-бер артлы умарта оялары тезелеп киткән. Без нәселдән килгән инде умартачылар. Әби бабайлар, аларның бабайлары әтияни тотты. Шул умарта аркасында бабайны раскулаш иткәннәр элек. Умартачы кеше сабыр булырга дишендә, теләсә кем умартачы була алмый. Ул теге әйтәләр дә, ана чыгарып куйында бал җыя дип. Ул бит алай түгел. Умартачылык күмәк эш таләп итә. Николай абыйга да ярдәмгә улы Алмаз килә. Әтиле уллы балны умарталыкка янәшә торган аерым йортта бергәләп аерталар. Шушында ук Николай абый хушисы себеркеләр, төрле үләннәр әзерли. Кичкенәдән үк әти белән эшлибез инде бергә. Себердән эштән кайтканда, ял вакытында әтигә ярдәм итәргә кайтам инде. Тизрәк эш бетереп, бергә шулай эшлибез. Файдасын да күрәбез, Аллаһка шөкер. Быел бал әйбәт булды. Юка күп бал бирде. Бурынгылар әйтмешләй, куш күп булса, умарта күп бирсә, бал күп була диләр. Менә быел Аллаһка шөкер инде. Быел бал әйбәт була, нормально була. Юкадан да әйбәт төште. Әле юканың тагы бер 3-4 көне бар әле. Әле кичә урманда булдык ана малай белән. Юканың итәкләрендә әле юка шеш катып бетермәгән, һаман бар әле. Хуш исле бал исә бөтен умарталыкка гына түгел, бөтен дөньяга таралгандыр төсле. Хезмәтнең тәмен белеп башкарганнар аның татлы җимешләрен дә татый. Умартачылык табышлы һөнәр. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Балалык тәбгъими белем бирү мәктәбендә ремонт төкләндерү эшләре башланды. Ремонт республика белем бирү учреждениеларында капиталь ремонт үткәрү программасы кысаларында бара. Төп эшләрне башкаручы Мөслим хуҗалык карателеш оешмасы прорабы Нияз Имаев сүзләренчә, программа буенча бүленгән финанслар түбә, фасад ремонты, тәрәзәләрне алыштыру, эчке инженерлык коммуникацияләрен яңарту, керү, төркемнәрен реконструкцияләүне күздә тота. Республика белем бирү учреждениеләрендә капиталь ремонт үткәрү программасы кысаларында Баланлы төп гомуми белем бирү мәктәбендә төзекләндерү эшләре гөрли. Программа буенча бүленгән финанслар түбә ремонтлау, тәрәзәләрне алыштыру, эчке инженерлык коммуникацияләрен яңарту, керү төркемнәрен ремонтлауны күздә тота. Идәннәргә керамик плитка җәелә, утлар алыштырыла. Инде яңалык клуб мәктәпкә кертелә. Мәктәп инде безнең хәзер күп функцияле үзәк була. Моның içinde мәктәптә 9 еллык класслар, авыл китапханәсе, авыл җирлеге офисы урнашкан иде. Хәзер инде менә әйткәнемчә клубны да мәктәпкә кертәбез. Бу инде бергә эшләргә уңай булыр. Мөслим төзүчеләр оешмасы хезмәткәрләре биредә такта идәнне керамик плиткага алыштыру, диварларны штукатурлау, тәрәзәләрне алыштыру белән мәшгуль. Мәгариф идарәсе башлыгы Рафаэль Демидов сүзләренчә, класс бүлмәләренә линолеум җәю, яктырткычлар алмаштыру каралган. Бина металл сайдинг белән матур итеп тышланачак. Шулай ук асылмалы түшәм, бүлмә ара ишекләр урнаштырылачак. Иминлекне тәэмин итү максатында бина янгынга каршы система белән җиһазлауда узачак. Башлаган кылачлы эшләрне уку елы алдыннан тәмамларга җыеналар. 1 сентябрьне укучылар һәм мөгаллимнәр яңартылган бүлмәләрдә каршылар дип өметләнергә тулы нигез бар. Менә бу пандемия чирләре үтеп китеп, укучыларыбыз да яңартылган, төзекләндерелгән мәктәпләрдә укый башларлар дигән теләктә калабыз. Баланлы төп мәктәбе танымаслык булып үзгәрәчәк. Заманча мәгариф учреждениесенә хас бөтен шартлар тудыру өчен тырыша төзүчеләр. Авыл яме булган мәктәп бинасын төзекләндерү вакытында һәм сыйфатлы башкарылыр дип ышаныч белдерә баланлылар. Светлана Фазылова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Үткәнен белмәгән халыкның киләчәге юк диләр. Җирлегебездә шәхси музейларын булдыручылар күп. Кайберәүләр үзе яшәгән җирлектә музей булдыру ниятеннән эшли. Кемнәрдер шәхси музейын булдыруны максат итеп куя. Бикмәш авылында яшәүче Николай Николаев та ихатасында музей ясаган. Бикмәш авылында гомер итүче Николай Николаевны мин һәр вакыт яңа яктан ачам. Үз халкының гореф-гадәтләрен, традицияларын саклап, аларны буыннан буынга кадерлияткә итеп тапшыручы райондашыбыз үз ихатасында музейда булдырган. Анда нәрсә генә юк. Мори халкының 200 ел элек кулланган тирән зур кашыгы аеруча зур кызыксыну уятты. Моның белән безнең бабайлар сыра кайнатканнар, квас кайнатканнар. Шуның өчен кулланылган бу. Олы дини бәйрәмнәрдә шуны белән кайнатып, бергә җыелышып бәйрәм иткәннәр.
бәйрәмне уздырганнар инде. Музейда иске сәгатьләр дә, счет та, җиз комганнар, җил почлары, күмер үтүкләре, иске үрнәктәге аш-су савытлары, радио, башкасы да бар. Монсы тегермән, ул тегермән, моның белән безгә дә, без бәләкәчәне бутка ашыйдык. Болайдан йора, ягъни аркадан. Менә бу кыңгыраулы сепарат. Бу эшли иде. Бу 39 елга. Моның белән бу тирәдә, якын тирәдә кешеләр сөт айыртканнар сугыш вакытында. Башта Николай абый борынгы экспонатларны үзе музейга тапшырып барган. Яңадан музейны үз ихатасында булдырырга уйлаган. Башта минем неләр күп инде, бу экземплярлар кешегә бирдем инде. Аннан үзем кызыгып киттем дә. Әкренләп җыя башладым мин шунда. Элеккеге без бәләкәй чагында ат арбасында торалар булар. Ике бушка, бу турае, пожар булганда шушыны бәләкәй әйткән. Бу рабочий состояние дә. Бөтенләй. Николай абый үткәннәребезнең рухы алар кулланган көнкүреш җиһазларда ди. Үткәнен белмәгәннән киләчәге юк диелгәннәр. Бу сүзләрнең хаклыгына райондашыбызның гамәлләре дә дәлил. Кадерләп саклаган һәр берсендә үткән дәвернең сулышы чагыла. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Иске Карамалыда Лейлүфәр исемле ханым яшьяның исемен әбисе белән бабасы Аятул Көрси дугасындагы иҗекләрдән кушып ясаган. Лейлүфәр Гараева исеменә тең 73 яшьлек ханым 70-тән артык гөл үстерә. Лейлүфәр апа белән Лилия Шәймиева очрашты. 53 ел элек Марий Эл Республикасының Бәрәңге районынан Иске Карамалы авылына килен булып төшә Лейлүфәр апа. Башта хастаханәдә санитарка булып эшли. Аннары мәктәптә хуҗалык эшләрен башкара. Соңыннан 24 ел дәвамында авыл пекарнисында ипи пешерә. Тәрәзә төбендәге бегония гөлләре урамнан ук кызыл, сары, алсу һәм ак төсләре белән күзләрне камаштырып игътибарны җәлеп итә. Иртән пошанты булса да иртәнге намазга торганнан соң йоклап китә алмыйм. Йоклап китә алмыйм да китәм гөлләр янына чәнечкәне күтәреп башта тамыр нитеп төпләрне ебашартып чыгам. Аннан соң алар миңа кыш бирәләр. Ничектер кыш биргән сымагалар миңа. Минем белән бергә диспут тарткан сымак, минем белән сөйләшкән сымак. Мин только намазымны укыйм, аларга күтәрелеп карам, алар миңа карап торган сымак тыелалар. Менә бер ялгыз гына яшәгән кешегә шулай тыела торгандыр инде ул. Чәчәк яратмаган хатын-кыз юктыр ул, ләкин һәркем дә үстерә, тәрбияли алмый шул гөлләрне. Лейлүфәр апа гөлләр шау чәчәктә утырсын өчен, аларны ихлас күңелдән яратырга, алар белән сөйләшергә, тәрбияләргә кирәк ди. Тәрбияләргә кирәк, ашламасын вакытында сөйлә, мин аларга бит ашламада сөйләм. Магазин балчыгына гына утыртам мин. Өйдән теге бакчадан балчык алып утыртканмын, потому что аларның төбеннән суалчан була, бак суалчан тамырын ашый да гөл үлә. Иртәнге намаздан соң су сибеп, төпләрен йомшартканда гөлләрнең хәлләрен сораша. Үсми утырсалар, ачуланып та ала әле. Чәчәкләрем, балаларым, оныкларым тормышындагы иң зур бәхетем. Алар белән мәңге картаймам төсле ди Лейлүфәр апа. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Иске Карамалыда тәрбиягә бала алган гаиләләр күп. Миләүшә һәм Илдар Гараевлар гаиләсе дә шундыйлардан. Миләүшә апа белән Илдар абый 6 балага әти-әни җылысы белән йеткән. Миләүшә белән Илдар Гараевлар Иске Карамалы авылының иң кунакчыл һәм тату гаиләләренең берседер. Бу пар Ходай тарафыннан бер-берсе өчен яратылган. Алабуга мәдәният училищесында режиссер белгечлек алып кайткан кыз Тотбүләр мәдәният йортында сәнгать җитәкчесе итеп эшкә билгеләнә. Аннары Миләүшә хезмәт юлын Иске Карамалы авылы клубында дәвам итә. Авыл мәдәният йорты директоры булып 37 елга якын тырыш хезмәт куя. Булачак тормыш иптәше белән дә клубта танышалар. Без шушы өйгә күчкәч, әби белән бабай да безнең белән килдек, күрше әби бабайлары. Бабай үлеп китте дә инде. Өй бик зур, нишләргә дә дип аптырап тормадык. Нидән периодтан балаларга булдык инде. Башта алдык 3-не, 2 бер туган, тагын бер бала, малай. Алар инде үсеп чыгып киттеләр. Икесе үз тормышлары белән берсе Уфада, берсе Чаллыда яши. Буш урыннарыбыз бар. Бу ятим балалар интегеп яшәмәсеннәр дип bir bala bulsa da alıq degen tege bizning Tatarның milli үзаңы бар бит инде күңелдә. Шифа ничектер изгелек, яхшылык эшлисе киләме, савап эшлисе киләме. Шушы этләрдә мен үзебездә аңламадык, бір балага документлар тутырган идек. Нәкъ шул безнең документ әзер булган вакытта безнең авылда ук тәрбияләнә торган 3 баланың тәрбиягә алган анасы үлеп китте дә безгә күчәргә туры килде аларга. Шулай итеп бергә бик матур гына яши башладык.
Илдар абый һөнәре буенча шофер, лаеклы юлга чыкканчы машинада эшләгән. Миләүшә пасәнгать кешесе буларак авыл җирлегендәге чараларны оештыручы да, башлап йөрүче дә була. Гәрәевләр 2 балага гомер бүләк итәләр. Балалар үсеп чыгып киткәч, тәрбиягә бер туган 16 яшьлек Денис белән 14 яшьлек Янны алалар. Алар приемный гаиләдә яшәгән була. Тәрбиягә алган әниләре вафат булгач, балаларны үз җирлектән җибәрәсе килми дип, шушы адымга баралар. Алар белән бергә 10 яшьлек Радикны да алып кайталар. Соң урыс әйткәндә Каков, привет Таков, әйбәт булсаң, алар да әйбәт инде. Син ничек аларны хөрмәт итәсең, алар да сиңа шуны хөрмәт белән кайтарырга тырышалар инде. Эшкә өйрәнәләр, авыл булгач инде. Бәрәңгесен дә утыртасы була, тегесен дә эшләсе, мосын да көтүгә дә чыгасы була, алар көтүгә чыгыр, сөйләп көтеп торалар инде. Шул бөтен эшне бергә эшлибез инде. Өйдәгесен дә, тыштагысын да. Балалар үсеп чыгып китте, һәм берсе генә калганда мин бер үзем генә иптәш кирәк миңа дигәч, тагын эшне алдык. Шулай итеп барысы 6 бала аларга туры килде. Ул балалар инде ата-ана назына мәхрүм балалар. Минем бер кызым ятим, үз балабыз кебек. Әни миңа берәүнең дә кызым дип әйткәне юк дип күзләреннән яшьләр чыккан ул балаларга ничек мәрхәмәт күрсәтмисең, ничек яратмыйсың. Тәрбиягә алган балаларга 18 яшь тулып, алар шәһәргә укырга киткәч, Радик иптәшкә упай сорый. Гәрәевләр кабат документ җыюшына керешә һәм авылдагы Ноз балалар приютыннан 11 яшьлек Герман белән 10 яшьлек Каринаны, 9 яшьлек Рамазанны алып кайталар. Мин монда 7 ел буе торам. Ларабый белән яшап аны әни кебек, әти кебек бик нык яратам. Үзем әти белән генә аралашып торам. Янымда нык рәхәт. Гәрәевләр кебек гаиләләр бик сирәк. Аларның гаиләсендә балалар йомшак урын, җылы ризык табып кына калмаган, ә чын мәгънәсендә әти-әниле дә булган. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар, мин Римма Авзалова сезнең белән саубуллашам. Исән-имин булыгыз, бездән аерылмагыз. Ихтибар туган як агрофирмасына комбайнчылар һәм КАМАЗ машинасын йөртүчеләр кирәк. Хезмәт хакы комбайнчыларга 150 мең сум, машина йөртүчеләргә 50 мең сум. Белешмәләр өчен телефоннар 8917 228 67 73, 8927 458 05 01. Һәр бер өйгә таныш көйләр, милли моңнар һәм китап. Китап радиосы. Милли радио. Пап, зачем ты каждый год идешь жечь сухую траву? Кто сказал, что так надо? Если сгорит не только трава, а лес? А если сгорит наш дом? Ты не успеешь меня спасти. Остановись. Не поджигать сухую траву. Я хочу быть с тобой. Жизнь станет честной и справедливой. Я не хочу совершать насилие. Мы совершаем праведные вещи. Ты можешь стать одной из нас. Нет.